Илтүмен сир онна географический объекттер аттарын уларыты бирәдеген туһунан сокон барлынылына. Билиген аат уларыты аңардас федеральный соконголо куран оңоллар буллагына, бу сокон күһүгер кирдагана, нэлене киллерер әтитин учоттаһын судургутуйо. Бу кызасым уннык бәйтә муниципаль тәлилләр общественный тәлеһеннәр оны билдиләр дәҗәннәр бу ханны пары гегелискә биек олата кораты дәлебенене онна да гана атын булсалары атын объекттары атынлар үрәктәре ну сирдәре атынлар тәргә этикелләр ихтимәш бул процедурата федеральный оконга тон тахсыбат тут так сказал, когда мы бывали с окомутом, он как-то говорил так, потянет и нет.